Яңалыклар чыгарылышы үз эшен башлап җибәрде. Студияда Лилия Гатина алга таба кайбер темалар турында кыскача. Камболар медицина үзәгенең перинаталь үзәгендә ашыгыч операция бүлмәсе эшли башлады. Ул нинди пациентлар өчен каралган? Барысы да җиңү өчен Автогигант чираттагы гуманитар ярдәм партиясын җибәрде. Камболар медицина үзәгенең перинаталь үзәгендә ашыгыч операция бүлмәсе эшли башлады. Бу республика дәүләт советы депутаты Руслан Нигъматуллин һәм чалыш мәкәрләре ярдәме белән мөмкин булды. Перинаталь үзәкнең яңа мөмкинлекләре турында хезмәттәшем сөйләячәк. Первую операцию мы здесь провели 26 февраля 2026 года. Яңа блокның төп өстенлеге аның урнашуы, ул кабул итү урынының кызыл зонасына керә, анда пациентларны авырлык дәрәҗәсе буенча бүлү принцибы эшли. Операция бүлмәсе керү урыныннан бер адым ераклыкта урнашкан. Бу авыр пациентларны китергәндә тотрыклыкларны тулысынча булдырмый. Элек кичектергесез хәлләрдә авырлы хатын-кызларны 8нче катка күтәрергә туры килгән. Женщина поступает с кровотечением, либо какие-то другие экстренные показания. Мы ее сразу с приемного отделения завозим сюда. Анестезиологи, все педиатры, все приглашают сюда и начинается уже непосредственно операция. То есть сейчас мы абсолютно не тратим время, чтобы там возить на этаже. У нас операционная на 8 этаже, а здесь вот как бы уже с порога. Вот это и есть красная зона. Кабинет үзе һәм лаборатор тикшерүләр өчен аппаратура, шулай ук бала тудыруны урынында кабул итү өчен кирәкле җиһазлар белән тәэмин ителгән. Наш универсальный стол также может превращаться в родовую кровать. Здесь мы можем принять экстренные роды при тяжелых состояниях. Это эклампсия, как у нас недавно, буквально два дня тому назад был случай, да? Кровотечение. То есть все тяжелые состояния, они сразу оперируются здесь. Мы здесь добиваемся чего? Своевременная, качественная, полная, вся необходимая помощь оказывается здесь. Мы не катаем пациента, то есть у нас вся диагностика здесь собирается, УЗИ, лабораторную диагностику, все здесь проводим. Если сказать про удобство, наверное, я бы немножко убрал на второй план. А вот про оказание медицинской помощи в полной мере я бы, наверное, прям акцент сделал. Потому что она оказывается один в один настолько же хорошо и тщательно, как, например, если было бы в плановом порядке, не спеша. Просто здесь, получается, все делается очень быстро. У нас проработаны стандарты оказания помощи, где каждый член данного взаимодействия, он знает, куда ему надо встать. Из-за этого нет практически никаких потерь времени. То есть, вплоть до того, что мы действительно это отрабатывали под руководством нашего главного врача. Функциялы өстәл сатып алу һәм бинаны төзекләндерү республика дәүләт советы депутаты Руслан Нигъматуллин һәм эшмәкәрләр ярдәме белән мөмкин булган. Мы очень рады, что можем какие-то вещи с моим окружением, с моими друзьями решать самостоятельно, помогая не единичному случаю, когда мы, бывает, детям помогаем, инвалидам помогаем, а делать это системно. Хәзер яңа залда атнага 1-2 тапкыр бала туа. Лилия Гатина, Фәнис Иксанов, яңалыклар. Капиталь ремонтның соңгы этабы быел яр буе паркында яңарту эшләре төгәлләнәчәк. Исегезгә төшерәм, реконструкция 2022 елдан башлап китте. Бу вакыт эчендә төзүчеләр керү урыннарын яңартылар, хайваннар өчен этләр бакчасы майданчыгын оештырдылар. Җәяүлеләр тротуарларын төзекләндерделәр, яңа яктырту баганалары куйдылар һәм башкалар. Тагын нинди үзгәрешләр көтеләчәк, тулырак алдагы минутларда сөйләрбез. Бу инде яр буе паркын капиталь ремонтлауның 5нче этабы. Узган ел объект төзекләндерү өчен бөтен Россия онлайн тавыш бирүдә җиңүче булды. Эшләр яшәү өчен инфраструктура милли проектының уңайлы шәһәр мохитен формалаштыру федераль проекты кысаларында башкарыла. Сейчас подготавливаем основание под тротуар, завариваем основание, потом это все будет покрываться доской и к концу, дай бог, если уж погода даст, к концу августа постараемся закончить. Общая протяженность тротуаров где-то 300 метров. Но это если не рассчитывать мост, и дальше будет лестница и пирс. Җәяүлеләр тротуарлары агачтан булачак. Бу яр буе паркы концепциясенә туры килә. Төзүчеләр әйтүенчә, юлларны махсус чаралар белән эшкәртәчәкләр. Төзүчеләр ялларсыз эшләргә тырышалар һәм чын мәгънәсендә һава торышыннан файдаланып калалар. Бу елны яр буе паркының 5нче өлеш реконструкция эшләренә без керештек. Бу елга 45 миллион күләмендә финанс акчалар бүлеп бирелгән бу эшкә. Шушы проект кысаларында җәяүле тишү юллары төзеләчәк, баскычлар төзеләчәк. Менә күргәнебезчә, безнең күлебезнең икенче яр ягында җәяү йөрү юллары бар, тротуарлар, бала чагалар майданчыклары, спорт майданчыклары янында безнең
жеулер йөри торган юллар юк иде. Шуңа күрә без бу елны бу кимчелекләрне ябабыз. Быйыл яр буе паркына капиталь ремонт төгәләчәк һәм Мәшәлдәге башка объектларны да яңартырга мөмкин. Нәкъ менә хәзер тавыш бирү бара, ул 12 июньгә кадәр дәвам итәчәк. Исемлектә Фикрәт Табиев, Саначин исемдәге яр буйлары, 26-38 һәм 64 комплекстагы скверлар, Боровецкий чишмәсе территориясе да бар. Сайтта тавыш бирергә мөмкин. Загород-Среда.ру, Госуслуги.ру, Госуслуги мобиль кушымтасында шулай бергәләп хәл итәбез яки ачык киемле волонтерлар ярдәмендә мәрхәмәтле Татарстан кушымтасында тавыш бирүдә 14 яшьтән һәркем катнаша ала. Лилия Гатина, Эльмира Гайнетдинова, Сергей Вильданов, яңалыклар. Барысы да жиңү өчен 9 май алдыннан Дәүләт Думасы депутаты Әлфия Кагогина СВОда катнашучыларга чиратагы гуманитар ярдәм партиясын шәхсән тапшырды. 126 миллион сумлык йөкнең гомуми авырлыгы 130 тоннадан артык. Сугышчыларга нәрсәләр әзерләгәннәр? Хезмәттәшем сөйләячәк. Здравствуйте. СВО башланганнан бирле Әлфия Кагогина Бердәм Россия партиясы Халык фронты Татарстан эшмәкәрләре белән берлектә даими нигездә гуманитар ярдәм оештыра һәм барлык кирәк яракны СВО зонасына Луганский һәм Донецкий халык республикаларына, Херсон һәм Запорожск, Курск һәм Белгород өлкәләренә шәхсән үзе тапшыра. Дорогие наши братья, мы к вам готовы приезжать столько, сколько нужно будет. Но мы все вместе желаем, наверное, исполнить самые главные мечты. На сегодня мне поскорейше победы. Пожалуйста, я прошу вас, берегите себя, берегите своих братьев, берегите своих близких и возвращайтесь скорее домой живыми, здоровыми, с победой. Мы вас очень ждем. Гуманитар ярдәмне традицион алучылар булып, меңнәрчә Татарстанны хезмәт итүче шефлыкка алынган полклар, шулай Херсон өлкәсе хәрби комендатурасы тора. Этот год президентом России объявлен годом единства народов России. Мы в исторических регионах чувствуем это особенно остро. И единство всей страны, которое помогает нам как решать задачи вам на линии боевого соприкосновения, так и нам в тыловых районах Херсонской области налаживать мирную жизнь, восстанавливать промышленность и сельское хозяйство. Гуманитар йөк составына 4 КАМАЗ йөк машинасы, шул ук сонда җиңел машина, тагылмалы тягач, квадрокоптерлар, тәгәрмәчләр һәм запас частьләр, поход мунчалары, резин транспортировка тасмасы, йөк капчыклары, окоп шәмнәре, маскировка челтәрләре, милли сыйлар, чәкчә һәм казылыклар бар. В тылу наши люди, наши работники производят технику такую необходимую для фронта. Бабушки вяжут носочки, дети пишут трогательные письма. И я как женщина, как гражданин, как житель этой большой страны считаю важным для себя именно участвовать в формировании гуманитарного груза и лично передавать ее из рук в руки бойцам. 126 миллион сумлык йөкнең гомуми авырлыгы 130 тоннадан артык тәшкил итә. Мы очень благодарны всему, так сказать, народу, заводу КАМАЗ, Народному фронту за такие неоценимые подарки, которые нам предоставляют. Это КАМАЗ, вездеход, предназначен для выполнения боевых задач в суровых условиях, бездорожье, грязь, в общем, в полевых условиях. Такие машины очень востребованы на фронте, так как занимаются перевозкой боевой техники, боевые подразделения, танки, БМП подвозятся, также эвакуация боевой техники. СВО башланганнан бирле бу автогиганттан сугышчыларның якыннарыннан һәм туганнарыннан, шулай ук битараф булмаган татарстанлылардан 26-нчы гуманитар йөк. Лилия Гатина, яңалыклар. Бу сезгә хәбәр итәсе соңгы мәгълүматыбыз иде. Мин Лилия Гатина, сезнең белән сау булашам. Исән-имин булыгыз. Дорогие друзья, 7 и 8 мая Набережно-Челнинский государственный театр кукол приглашает вас на спектакль «Я родился завтра. Защитник». Спешите за билетами.